Исәнмесез, мөхтәрәм тамашачыларыбыз, сезне барыгызны да экраннар янына чакырабыз. Бүген дә сезне матур әңгәмә, кызыклы язмалар көтә. Мин Эльмира Нуруллина һәм Фәннур Хәсәнов барыгызга да хәерле имин яңа көн теләп тапшыруыбызны башлап җибәрәбез. Бүген безнең студиябызга иң гүзәл актрисаларыбызның берсе килде. Татарстанның халык артисты Раушания Юкачева тиздән үзенең матур юбилеен билгеләп үтәчәк. Хәерле көн, Раушания ханым. Хәерле көн, исәнмесез. Сәлимин килеп җиттегезме? Яшегез һаманда бик матур яшьтә. Бүген ул хакта бик күп сөйләп тормабыз. Әйдәгез, сезнең балачак елларына әйләнеп кайтыйк әле. Шул вакытта башланмады бу актриса булам дип йөргән чакта. Белмим, театр җенеме түгелме, әмма ләкин без мәктәптә укыганда безнең укытучыларыбыз бик әйбәт иде. Әдәбияттан да, башка төр фәннәрдән дә безне бик алар шөгыльләндерә иде. Шигырьләр укыталар иде, без спектакльләр куя идек, җырлый идек, бии идек. Концерт, анда радио тапшырулар әзерләйдек. Шулай бик мәшгуль идек. Укытучылар безне шулай бик сәнгатькә керергә ярдәм итте. Анда күрәсең, чарасының әйбәт булган, ул хәзер дә шулай дәвам итә бит инде мәктәпләрдә балаларны төрлечә кызыксындыралар сәнгать белән аралашып яшәргә. Әмма ләкин әйтмәс идем мин алай шулай кичкенәдән артистка булырга хыялландым. Юк, алай дип әйтмим. Әмма бер генә әйберне әйтеп китәсем килә. 9 яшемдә безнең авылга Камал театры спектакль белән кайтты. Мин шул спектакльне күреп үзем бик нык тәэсирләндем. Бала булсам да, мин аны бик нык кабул иттем үземә, һәм ул минем гел тышка барып чыкмаса да ички дөньямда, ички халәтемдә каядыр качып яшәде һәр вакытта да гына. Әйбәт, анда инде ул чорның улы артистлары уйнады. Фат Халитовлар, Мәрзия Миңгенбаевалар, Шахсана Масвандияровалар, әле бик яшь вакытлары 18 яшьлек чаклары Фирдәүс Хайруллин, Илдар Хайруллин. Менә шушы дөньяга мөкиббән китеп, мин аны үземнең күңелемә салып куйганмын, күрәсең. Әмма ләкин мәктәпне бетергәч тә миңа укырга театр училищесына керергә мөмкинлек булмады, чөнки минем әтиәнем каршы иде бу сайлауга. Без бит инде ул балаларга әтиәнең әйткән теләгеннән алар ничек әйтә, шулай үтисең бит инде. Укытучы булып әзерләгәннәр бәлкем. Мин укыганда күбрәк шул физика, математикага тартым булгач, берилгән булгач, мин инде элемтә техникумына укырга кердем. Менә язмыштыр инде 2 ел анда укыганнан соң мин очраклы рәвештәге газетада игълан күреп, өстәмә рәвештә җыелалар икән дип, мин шул игълан белән барып имтиханнар тоттым һәм 75-нче елда мин безнең курсны укыта башлады Марсель Сәлимҗанов, Прозат Исәнбәт, Шахсана апа Әсфәндиярова. Соңнан инде Марсель ярты елдан соң ул китеп барды, без Шахсана апа белән Прозат Исәнбәттә калдык. Шуннан театр дөньясы, шуннан башланып китте инде безнең язмыш. Шуннан язмыш көпшәкләр өстенә утырды дигәнсез. Үрелеп. 35 елга якын. 36, барлыгын укып бетердек инде без 81 елда, барлыгында санап әйтсәң, әлбәттә 38 ел. Әлбәтләрен дә урап кайтты. Аллага шөкер, анда без 2 ел эшләп кайттык. Анда безнең кызыбыз туды. Без анда Коля белән икебез дә бик күп кенә тәҗрибә җыйдык, шәп кенә спектакльләрдә уйнадык. Һәм инде без андагы шырга сез бик рәхмәтле. Бик рәхмәтле андагы җитәкчеләргә, бигрәк тә Гали Кәримович Хусайновка без бик рәхмәтлебез, ул безне күтәреп алгандай алды. Спектакльләргә киләчәктә репертуар сезгә багышлармын дип өметләр багылаган иде. Әмма язмыш шулай безгә аерылырга туры килде. Гали Кәримович үз юлы белән, без үз юлыбыз белән. Менә шулай насыйп
насип булгандыр инде 36-нчы сезон Камал театрында хезмәт итеп ятуыма. Гаҗәеп бер урында. Раушания ханым, менә ирегез белән дә сезне шушы театр дөньясы кавыштырган бит инде. Студент елларында сез аның белән танышкансыз. Әлбәттә. Сузылган дуслык, Әлбәттә. мәхәббәт. Әлбәттә. Һәм менә артистлар арасында аның бергә эшләүнең уңай ягы да бар, бик начар ягы да бар. Менә сез кайсы ягы идегез? Мин әйтер идем, аның бергә эшләүнең уңай ягы күпчелек яктан карасганда, икең дә артист булу уңайрак. Жайлырак. Икең дә бер фикердә, икең дә бер-береңне аңлау күбрәк. Гәрчә ир белән хатын булсаң да, берең хатын-кыз икенчең ир заты булсаң да, бер-береңне аңлашу, шушы хезмәттә эшләгәнгә күрә бер-береңне аңлашу җайлырак. Һәм дә инде әлбәттә бергә кайтып бергә китүләр. Безнең эш сәгатьләре бит инде барыбер бергә репетиция мул, спектакль мул. Әлбәттә кыенрак инде бала үстергәндә. Баланы үзең белән икеңдә чыгып китәсең, кичләр гастрольләр вакытында. Икеңдә бергә чыгып китәсең, ике чемодан тутырып, берсендә кухня, берсендә кием салым булса, гаиләң белән чыгып китәсең заманында. Хәзер әлбәттә җиңелрәк инде, самолет белән тиз генә барып кайтасыз, чыгып кайтасыз. Әмма ләкин мин барыбер менә шул авыр чорларымны бик сагынам. Авыр вакытлар, авыр гастрольләр, яшьлек булган күрәсең, яшьлек үзенә күрә бер рәхәтлек, гүзәллек булмый инде ул яшьлек вакытта бар иде. Адам баласына авырлыкны күтәрә алмаслык бирми Ходай Тәгалә. Шулай бит. Әлбәттә, сезгә дә авырлыкларын да күрергә туры килде, ләкин бит инде бүген сүзебез ул хакта түгел. Менә яшьлектә уза, шул ук вакытта спектакльләрдә дөньяга туалар, яшиләр, китәләр. Ә менә сәхнәдән китеп тә күңелегездән җибәрергә килмәгән, берничек тә җибәрәсе килмәгән берәр образ булдымы сезнең үзегезнең мисалыгызда? Менә әйтмәс идем инде мин менә бу тәгаен менә шушы дип инде. Менә бик яткан иде, булайрак иде. Барысы да. Менә мин бик сагынам балалар өчен уйнаган спектакльләрне, Акбайларны. Ул бит инде безнең теге заманында 10 ел рәттән 5 ел 5 спектакль аны Туфан абый шулай. Аны Туфан абый шулай язган иде инде, ул теге ел сайын без аны чыгарып килдек. Аның өстендә инде Илдар Хайруллин безнең режиссерыбыз бик әйбәт эшләп килде. Без гел ул спектакльләрне уйнадык. Балалар ничаклы үсте бит инде безнең тамашачыбыз. Менә бүгенге көндә ул безнең тамашачыбыз дип әйтә алам, чөнки алар үсеп биттеләр бит инде. Хәзер инде безнең балаларның балалары карый бит инде ул. Менә ул балалар спектакльләрен сагынам әлбәттә, чөнки үзенә күрә аерым бер кызыклы иде. Балалар бит алар шунда ук җавап бирә. Син әйткән сүзгә алар бит карап тормый, уйлап тормый, ярыймы, ярамыймы монда. Алар үзләренең хисләрен ничек туа, шулай җавап бирәләр. Ул безнең шулай тамашачы белән балалар белән бергәләшеп бара иде. Диалог. Менә шуларны сагынам. Кырма. Акбай белән без икәү бер вакытны килгән идек без монда. Акбай шундый курыккан иде. Яр яле мин булдым. Йөрәге ярылып үләде. Акбай кемнән курыкты? Акбай куркак бит ул безнең. Бик куркак ул. Син генә ул безнең батыр. Батыр. Беләсеңме, Бәрән? Син ишек алдында Бәрән идең, әйеме? Беләсеңме син монда хәзер кем? Тәкә! Тәкә? Тәкә. Ярый, тәкә икән тәкә булсын. Мин әллә башка бүтән төрле исем кушыймы дигән. Ярый, тәкә була ярый. Тәмле тамак. Син кемнән курыктың? Юк, курыкмадым ла мин. Менә дусларымны карыйм. Бүре дусларымны. Аларны шундый сагындым. Күренмиләр микән минем бүре дусларым? Ау, бүреләр. Карале. Бәрән дустым, бар әле. Карап кил әле. Күренмиләр микән әнә шул якта? Бар, күрсәң әйт. Тәмле тамак дигән песи сезгә бик тәмле күчтәнәш алып килде дигән. Бар. Спектакльләргә килгәндә мин әйтмәс идем, мин һәрберсен
сагынам, һәрберсен яратам. Ул үзегезнең тормышыгыз Тормыш, минем яшәгән рәвеш, ул минем халәт, минем эчке дөньям, ул минем кичерешләрем, алар барсы да, аларның һәрберсе дә кадерле. Ул нинди генә комедия булсынмы, драма булсынмы, уңышсызрагы булгандыр, уңышсызрагы булгандыр, әлбәттә. Эшли уңышлыландырасың, әлбәттә. Менә бүгенгесе көндә уйлап куям кай вакытларда уйнаган ролем Шәмси Камбәрне. Менә мин аны хәзер башка төрле уйнар идем дип. Әлбәттә мин аларның башка төрле уйнар идем дигән уй гына бар. Әмма ләкин менә Ул бит инде тора-бара килә бара. Яшәү опыты белән шулай бит инде. Инде бүгенгесе көндә тагын әле шушы театрның репертуарында булу, аның куелган яңа спектакльләрендә катнашу мине әлбәттә куандыра. Чөнки әле алга карап яшисе килә, спектакльләрдә катнашасы килә, тамашачыга чыгасы килә. Яшь чактагы кебек, урта буын чорындагы кебек көн сайын сәхнәгә чыгу булмаса да, әле Аллага шөкер спектакльләр бу яшемә күрә, үземнең яшемә күрә минем әле рольләрем бар. Әлбәттә, яшь турында уйламыйк. Бәйрәм якынлашып килә. Бәйрәм якынлашып килә. Бәйрәмегез дип кенә әйтергә кирәк. Менә күзләре янып тора торган, тәмле тамакка ничек инде шундый зур яшьтә алсын, әлбәттә. Тәмле тамак дигән кушамат сезне үпкәләтмиме? Мәсәлән, юк, мин аны бик тәмле тамак диләр. Менә мин аңа бик яшьрәк чакта бик гаҗәпләнә идем. Бигрәк тә ул трамвай белән, троллейбус белән йөргәндә ул чорда бит инде үзебезнең тамашачылар белән бергә йөри. Анда бит тамашачы ул үзе танып дәшмәсә дә, баланы бит дәшмичә булдыра алмыйсың. Ул әллә каян кычкыра, тәмле тамак дип кычкыра инде, әлбәттә инде аңа. Шул ук тавыш белән, сезнең андагы тавыш. Әлбәттә күңелгә балалар таныгач, балалар ул тискәре образ булса да, ни өчендер аны ул тәмле тамакны балалар бик яраталар. Яхшы аның бөтен начарлыклары ярылып ятса да, аны үз итәләр иде, якын итәләр. Алар гафу итә иде балалар, шуңа күрә балалар өчен уйныйбыз бит инде. Яшь дип менә бәйрәм дип, юбилей дип мин ничегрәк булырга менә мин алай юбилей дип аңа кара, мин яшемне ялмыйча, уңайсызламыйча, курыкмыйча әйтер идем. Миңа 60 яшь тулды. Мин моның белән бик горурланам. Чөнки 60 яшькә җитмәгән кешеләр дә бар. Җитә алмаган кешеләр дә бар. Җитәргә теләп яшәгән кешеләр дә бар. Менә мин яшим. Мин 60 яшькә җиттем. Киләчәктә тагын зурракларын күрергә насыйп булсын. Ходай Тәгалә шулай озын гомер бирсен. Хайран гына эшләнгән эшләр бар. Юбилей чаралар. Менә юбилейны да спектакль белән уздырабыз. Алла бирсә, Алла теләсә. Илдар Юзеевның Ак калфагым төшердем кулдан дигән спектакль белән, ул бик мәгънәле спектакль. Мин аны бик яратып башкарам. Анда мин сезнең профессия әгъзасын башкарам. Алып баручы ролендә Клара Измайлова. Анда үзегез белгәнегезчә инде анда телемост Сан-Франциско белән Казан арасында. Бүген дә мин эштә, бүген дә репетициядә безнең баш режиссерыбыз Фәрит Рафхатович Мансур Гыйләҗевнең Исәнмесез дигән әсәре буенча репетицияләр алып бара. Менә аның фикере дәген бик тирән, мәгънәле. Әлбәттә бу әле менә ул эш дәвре, әле мин аны тулысынча бөтенләй белән аңлап бетерәм дип әйтә алмыйм. Әмма ләкин иманым камил, күрүемчә Фәрит Бикчәнтәев аны бик нык аңлый һәм ул аңлаганын безгә җиткерергә тырыша. Монда шушы әсәрдә бер гаилә мисалында, күп балалы гаиләнең шул гаилә мисалында безнең милләтебезнең бүгенге халәте, бүгенге кичереше, бүгенге авырлыклары, без бүген нинди, без бүген кемгә дә булса ярдәм итә алабызмы, бер-беребезгә ярдәм кулы суза алабызмы, бер-беребезне яклый алабызмы, әллә без үзебез өчен генә борчылмый, үзебезне генә кайгыртып, үз мәнфәгатьләребез генә үзебез өчен генә яшибезме? Менә шул сораулар күтәрелә һәм минем уйлавымча бу тамашачыга кызыклы булыр. Һәм киләчәктә безнең чыгасы премьераларыбызга тамашачыларыбызны мин көтеп калыр идем. Мин үзем дә шул спектакльдә катнашам. Юбилей гына түгел бит әле безнең бит әле яшәү рәвешебез бар, тормыш дәвам итә. Әле гомер алга бара, без бит әле эшләргә тиеш, без бит әле яшәргә тиеш. Шуңа күрә без бергә булып тамашачылар белән, үзебезнең тыңлаучыларыбыз белән спектакль
спектакльгә йөрүче тамашачыларыбыз белән, Алар сезнең сезне тапшыруларны караучы тамашачылар белән без һәр вакытта бергә булыйк, бер-беребез белән аралашып, бер-беребезне аңлап, бер-беребезне ишетеп, бер-беребезне тыңлап яшәргә насыйп булсын. Гаҗәеп матур теләкләр. Бик зур рәхмәт сезгә, чынлап та юбилейдан соң тормыш дәвам итә. Рольләрегез күп булсын. Амин. Яраткан тамашачыгыз һәр вакытта йөреп торсын театрга. Бик зур рәхмәт сезгә. Рәхмәт чакыруыгыз